Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Белгәнебезчә, идеаль кешеләр юк. Бөтен кешедә үзе бер яктан караганда яхшы ягы бар, икенче яктан караганда начар яклары да бар. Әлбәттә, начар яклар зуррак, кечерәк булырга мөмкин. Әмма шушы начар якларны киметергә була. Киметсәң дә барыбер күпмедер өлештә әле ул кала. Менә ислам дине шушы начар якларны безгә күрмәскә өйрәтә. Әгәр дә гел бәйләнеп ирсәң, кешегә тәнкыйть күзе белән карасаң, бөтен кешегә бәйләнергә була. Теге мулла кызында да язык бар диләр бит. Шуның кебек һәрбер кешедә кимчелек табырга була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә сезнең арагыздан берәр яхшы кеше ниндидер кимчелек эшләсә, сез аны гафу итегез ди. Әгәр дә ул зур гынах булмаса да. Менә бу бик хикмәтле хадис. Без бит беләбез, арабызда бар яхшы кешеләр, күңелләре белән яхшы кешеләр, гомумән яхшылык кылып йөрүче кешеләр. Ләкин тормышның кайсыдыр бер вакытында абынып китәләр, ниндидер бер начарлык эшләп куялар. Без инде шушы бер начарлык аркасында ул кешене битереп ташларга мөмкинбез. Бу дөрес әйбер түгел. Сез аны гафу итегез. Аның шушы кимчелеген яшерегез дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Түзәтергә теләсәгез, үзенә барып әйтегез. Ә инде ул кеше төзәлмәсә дә күрмәмешкә салышыгыз ди. Әлбәттә, ул ниндидер зур гынах булмаса, зур бузаклык булмаса, эчкечелек, караклык кебек анда зина кылу кебек менә шундый бузык әйберләр булмаса. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әле теге гафу үтенгәнче үк, кеше үзе шушы гынахын аңлаганчы үк, без аны гафу итәргә, өйрәнергә тиешбез. Менә шулай күз йома белсәк, вакыт кимчелекләргә, мәсәлән, эштә, гаиләдә, я булмаса, коллегаларыбыз мәсәлән арасында безнең тормышыбыз да күпкә җиңеләер иде. Чөнки бит, әгәр дә син кешенең начарлыгына күз йомсаң, аны гафу итә белсәң, синең дә шулай ук начарлыгыңны гафу итеп, сиңа да күз йома белерләр.